Bismillahirrahmanirrahim. Bizlarga rahmati va marhamati cheksiz darajada keng bo'lgan Alloh ismi bilan boshlaymiz. Ixtiboringizga buyuk islom qushog'ida diniy milliy programmamizning bugungi chiqarilishini taqdim etamiz. Assalomu alaykum aziz millatdoshlar. Azizlarimiz, mübarek oy Ramazan devam etmekte. Ol Müslümanlar arasında, nesil nesep, kavim kabile balaları arasında tuğanlık hislerin kindirden urip, kardeşlik köpürlerimizni kırıştan kıyı ayıdır. Urazа tutuğuna qaramasdan bizning studiyaga keluvdan bosh tortmadi suyukli shag'iramiz Hojiya shag'ira Dila Bulgakova. Hem ul o'zi bugun bizga diniy she'rlarini o'qib eshittirir. Ayyi, laysan singlim Dila anabız Hamza kızı Bulgakova. Ul yıllar davamında bizning yolumuzni yoqtirtuvchi. İhlas mahallesinin asas kuruluşuna hayır fatihasını beruvchi Dila Bulgakova. Suyukli shag'iramiz. Suyukli shag'iramiz Dila Bulgakova her biri bizga o'rnak. O'zining edepliligi yog'indan da, imani bilan da, she'riyati bilan da, yozgan hikoyalari bilan da ol ko'ngillarni bir shet titrantira, bir shet qanotlantira. Onu bir tinglavi o'zi bir g'umr. Avul hazır sizning ixtiboringizga tuğanlık, kardeşlik hakkında. G'umr kechirganda bir bo'lib, diri bo'lib, iri bo'lib, hem jevherli muhabbet bilen g'umr kechiruvimiz hakkında bayon etashak. Мен мына нәнейлі болып өстім, һәм мына менің соңғы yıllarımda мына мәчеткә аякларым фәрештәләр алып килгәндер инде. Мин бик рәхмәтлемен үзебезнең мәчетебезгә һәм намазга басуым белән һәм намазга бастым. Әле соң түгел беркемгә дә намазга басыгыз, чөнки китаплар барысы да бар. Элек нәнейләребез бер-берсеннән күчереп алып укыганнар. Хәзер китаплар бар. Укырга бөтен суыбыз бар, әлхәмдүлилләh. Мәчетләребез күп. Килегез мәчетләргә һәм менә шул намазга баскан язган бер шигырем. Намазлыгым җәйдем кыйблага карап. Мин намазга бастым, дәшмәгез. Сез дә намазлыкка басыгызчы, намаз укыргына яшьтәсез. 7 буын укымышлы булган, 7 буын булган догалы. Дөнья мәшәкатен читкә куеп, өйрәндем мин намаз доганы. Күп доганы нәнәемнән оттым, китаплардан укып өйрәндем. Көтеп алган Рамазан айында уразага теләп керәм мин. Барында шөкер кылам әле, намазлыкка бастым, дәшмәгез. Басыгызчы намазлыкка сездә, намаз укый торган яшьтәсез. Безнең мөселман халкы гомумән алка тагалар. Ой, алка тагалар, көмеш алка. Хатын кызга гомумән көмеш. Беләзек көмеш алка. Һәм көмеш балдак. Һәм бер көмеш балдак турында күбрәк менә нигезләреннән элек ата-бабалар калган нигезләреннән көмеш алкалар, сыңар гына алкалар, балдаклар табалар. Бабаларның нигез тупсасында ачылмаган күпме серләр ята. Гөлләремне күчереп утыртканда нигезеннән таптым көмеш алка. Берәүләрнең никах бүләгеме ак көмештән куйган шелтәр алка. Һөнәрчесе кемсең, кайдан килгән? Кайчан булган икән безнең якта? Нинди серләр саклый икән әле? Учларымда яткан көмеш алка. Сонсыз еллар авыл гомер иткән, тарих сиңгән газиз шул туфракка. Менә тагы да менә өйләрне хәзер иске өйләрне, имән өйләрне сүтәләр. Без монда торганда 200 еллык өйне сүттеләр. Ыңгырашып, бүрәнәләр ыңгырашып ава.
шуның турында да бер шигырь, ләкин менә үй башында һәр вакытта кошлар уялый, кош уялары әүнәп яталар. Шундый кызганыч, әле бик бик матур өйләр төзелә, әлхәмдүлиллә. Имән ине сүтәләр бит, бүрәнәләр ыңгыраша. Үткәннәрдән эндәшкәндәй, ата-бабам буа таша, фасылларда килә китә, аларда юк, ялгыш хата, изге җиргә яз җитәкләп, кошлар кайта, кайта кошлар, дөнья фәни улы тылсым, серле йомгак гомер сүтә, үрлеп кенә ак диспене таратырга җил тирбәтә, кайта кошлар, кошлар кайта, оя корыр урман күлгә, ятып тыңла җиркәемне, җырын җырлый үз телендә, имәнигә ике буат, капкасының юк келәсе, аунап ята, канат каурый, түбәтәйдә кош оясы. Җырларым, сез шытып йөрәгемдә, ил кырында шәшәк аттыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Муса Җәлил. Исеме кешелек тарихына алтын хәрефләр белән уелган каһарман шагыйрь Муса Җәлил турындагы мәгълүматлар һаман тулылана бара. Башкортстан дәүләт университеты профессоры, философия һәм социология факультеты деканы Гафур Губәй улы Салихов та Муса Җәлил белән бергә әсирлектә булган әтисе Губайдулла Салиховның гаҗәеп мирасы саклана. Бөек җиңүнең 70 еллыгы уңаеннан төшерелгән сәхифәбез шушы хакта. Ырымбур өлкәсендә туып, заманына күрә белем алып, Фин сугышын кичкән Губайдулла Салихов 1941 елда Бөек Ватан сугышына китә. Взвод командиры була. 1942 елда аларның часте Воронеж фронтына җибәрелә. 238 батальонның 60 ротасының взвод командиры фронтның алгы сызыгында сугыша һәм фашист камавында калып әсирлеккә төшә. Яугирнең әсирлек газаплары хакындагы язмаларын соңрак 2007 елның көзендә Салиховлар гаиләсенең иске өен ситкәндә табыла. Авылдагы атайымдын әсәйемнең йортын хаткас 2007 елларда шул иске өйдө булган вакытта безнең туганнар килеп өйнең кыегында кыйык астында бер яшерилгән түпкәрәк тыгылып яшерилгән бер күнлеккә катык күндән турыш иткән портфель тапканнар. Аның исендә ниндәйдер кагыдлар, мошы язмалар булганнар. Шун ул безнең туганнар караганнар да ниндәйдер иске язма дип шунда калдырганнар. Шуннан ул документларды, язмаларды безнең школа укытусына Азатка бергәннәр Боранбаев. Миңа шуннан шалтыратып әйттеләр дә инде, әтиеңдән ниләре кагыдлары, документлары табылды, язган автобиографиялары, ничек ушта булган, язылган дип мин кайтып алдым. Кайтып алып укып карасак, күп немеләрдә ул язган, моны ничек үткән, ушта булган, күп немеләрне без белмәгән дә бар арасында ничек булган. Шундай искитерлек хатирәләр. Губайдулла Салихов 1942 елның июлендә Воронеж янындагы каты сугышта хәбәрсез югалды дигән хәбәр авылга 1943 елда гына килә. Һәм бу шомлы язуны сыйдырган кәгазь һаман да саклана. Документлар арасында Губайдулла Салиховның хәрби билеты, аның үз кулы белән язылган автобиографиясе, сугыш юлы, әдәм башына сыйдыра алмаслык әсирлек газаплары һәм аннан соңгы эзәрлекләүләр тасвирлана. Әлбәттә, яугир бу хакта исән чагында сөйләмәүне хуп күрә. Сакаралар инде ул безнең Аплат авылындалар, Саваттар авылындалар, Урса авылы, Чебокарева дигән. Анда бер 10 классты бетерә идек. Шунда ла сакырганнары бар. Ул барган вакытларда кайбердә бара алмай, барган вакытларында ул утыра иде, һөйләмәй торган иде. Потому что һөйләй башлаһа, ул кыен иде. Губайдулла Салихов Украинадагы Житомир лагерында була.
Аннары Польшадағы Сетлице шәһәрендәге лагерға эләгә. Монда яугир Муса Жәлил белән таныша. Ул шагыйрьнең 6 шигырен күчереп ала. Дустым хисе, дустыма, сөйгән дустым, озатып калучы, туган ил сулары һәм картлык. Казан галимнәре әйтүенчә, бу шигырьләр әле бер кайда да басылмаган. Гобайдулла Салихов язмаларында Муса Жәлилне ничек салкында җәфалаулары. Икенче көнне 2 кулына да 2шәр кирпич тотып, хәлдән тойганчы аяк өстен басып торулары. Ә соңыннан аның Сетлицедәге лагерда башка күренмәү турында мәгълүмат бар. Муса Жәлил шигырьләре вот шул блокнот, ул безнең нидә яшерелгән түгел, ул безнең китаплар арасында, документлар арасында ятты. И без бәләкәйдән шуны укып үскәнебез бар. Беренче класстан, икенче әтием миңа, менә бу Муса Жәлил шигырьләре, менә без аның белән бергә булдык дип һөйләйне. Без аны латин телендә укырга итләнеп утыра торгайнык. Ул Муса Жәлил шигырьләрен без күреп, яныбызда тотып, кул белән тотып үстек. Ул безнең гаиләлә яшерелгән түгел инде. Менә бүтәннәре автобиография ничек телендә булганнары гына яшерелгән инде. Шулай. Шуның өчен ул Муса Жәлил шигырьләрен ул беркемгә дә бирмәне, беркайда да язманы, өндәшмәде, даже ул кешеләргә дә әйтмәне, хатта что Муса Жәлил белән бергә булдым дип. Язмаларда Гобайдулла Салиховның бер лагердан икенчесенә күчерелүе, тоткыннар тормышы турында укырга була. Сугыштан соң ул туган якларына әйләнеп кайта. Калган гомере үзенең ватанына тугры кеше икән исбатлап фидакар хезмәттә үтә. Гомере буе колхозда хисапчы булып эшли. Менә дигән 5 бала тәрбияләп үстерә. Аның хакында тик якты истәлекләр генә саклана. Мин тугас ул төннәрдә мин илаһам турып мине карап үстергән ул. Мин туганда ага 45 яшь булган, әсәймә 41 яшь. Вот. Ишнәһен бер аның белән мин беләмен, аның белән йоклап, гелдә төндә йоклап, көндә эшкә барып, атлар белән, арба белән гел йөри торган. Даже ул сабаттарда эшләгән вакытта бухгалтер булып, мине алып барайны, где-то шул 5 яшь тирәһе булгандыр. Мине апарала иртәнсәк, шунда йөриймен мин кабинетта уйнап, ул язышып утырайын документлар, виш колхозның документлары булган. Шуның архам мишка пальтома нима тулмы түшәдә, мин шунда ятып йоклайын. Шуң кистеңне бергә кайта торгайны. Ну, шул беренче тапкыр булганы бар инде. Шуң ул йөргән вакытта виш һөйләйин тормышын, бик акыллы кеше, тарихты, классикаларды, урыс классикаһын, татар-башкорт классикаларын һөйләйин, ул Габдулла Тукайны һөйләйин, иден Давыт Юлты һөйләйин. Шуның Хади Такташтың шигырьләрен ул яттан беләйин күпләр. Яугирнең төпчек улы Гафур Салихов бүгенге көндә философия фәннәре докторы, профессор, дин һәм глобалистика философиясе белән шөгыльләнә. Башкортстан дәүләт университетында философия һәм социология факультетын җитәкли. Күренекле галим Баязит Сабирьян улы Галимовның шәкерте дә ул. Мин 10 сынып үткәч авылда 1 ел үземнең авылда, Ишембай районыннан мин библиотекарь булып эшләдем. Шул эшләгән вакыт, ул 59 ел була, как раз шул хәбәр таралып киткән иде. Шул нигән Муса Жәлилнең китабын Симмерман аша тапканнар икән дигән. Мин шул библиотека эшләгән елда, шуннан соң бүтәнде татарлар, молодецлар тиз генә аны китабын матур итеп сыгардылар бит инде. Шул мин библиотекада эшләгәндә үк мабит дәфтәрләре миңа килеп җиткәннәрне. Мин кызыксыну белән әлбәттә укыным. Шул хәзер Гафур Ибраевич һөйләгәч бит инде, ишелдә кызыксыныңрап тыңланым, белмәйм, ул һөйләнем икән, юк микән. Тагын бер тарихи вакыйга, алар утырган ергә Зәки Валиди дә килгән булган. Ул шул күп кенә ниләрдә, лагерьларда йөреп сыккан, безнең халыкларны күреп, аларга шул үзенең белгән фикерләрен Башкортстан турында, Төркия турында һөйләп, менә бу Гафур Ибраевич атаһына шунда һөйләп, алар
бер төрле бұл сәхнәләр сагыш ясап, булар инде тыңлаучылар булып залда шундай фикерләрне мин ихтыяр белән тыңлап тордым Гафур Уәйштән. Бөек җиңүгә 70 ел тулган көннәрдә татарның бөек шагыйре Муса Җәлилнең тормыш һәм иҗат биографиясе янә тулылануга Ырынбур, Башкортстан кешеләре үз өлешләрен кертә. Герой шагыйрьнең үлмәс рухы әнә шулай киләчәккә юл яра. Җир яшәрмәс, гөл ачылмас, төшми яңгыр тамчысы. Кайдан алсын шигъри шагыйрь, булмаса илһамчысы. Бер гүзәлдән кайсы шагыйрь әйтегез рухланмаган? Байронның, Лермонтовыңмы, Пушкиныңмы, кайсысы? Файдасыз бер ит кисәгеннән гыйбарәттер йөрәк, пара-пара кисмәсә гыйшык мәхәббәт кайшысы. Тешләренең гауһәреннән кабызып алдым мин бу шигъри. Әйтсәгезле, инҗедән ким кай төше? Бу татар шагыйрьләренең мөмкиндер артка калдыру. Алга сөрсен гыйшкый, анчак мәхәббәт камчысы. Һич хуҗалыкны кабул итми бөтен дөньяга мин. Булмага мөмкин икән гыйшык мәхәббәт яучысы. Әмма ләззәтле дә соң яшерен газап, яшерен яну. Бар микән белмим, моның миннән бүтән аңлаучысы. Барча ахрары мәхәббәт миннән уңда зан итәм. Кайда Фәрхәт берлә Мәҗнүн, мин аларның таңчысы. Менә кич зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сахралар тура балкып. Авылдан иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арыган халык йоклый. Каты, тәмле вә рәхәт уйкыга талган. Урамда үрмәтләр дә. Авыл үлгән. Тавыштан юк. Авыл кырыенда бер өйдә фақат сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүеннән соңра бер карчык намазлыкка утырган. Бар җиһаннан күңленә варчып. Күтәргән кулды галга. Ят итә ул шунда үз улын. Ходаям ди. Бәхетле булса иде сөйгән газиз улым. Тамадыр мискенәмнән тамчы-тамчы күзләреннән яшь. Карагыз, шул догамы инде Тәңре каршына бармас. Эй бәхәлле, эй кадерле, эй гынахсыз яшь бала. Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таянсын Аллага. Я Ходай, күрсәт диген ошбу җиһанда якты ул. Ул рәхимле, әткәң әнкәңнән дә күп шәфкатьле ул.
Саф әле күңелең синең, һич бер бозык уй кермәгән. Пак телең дә һич ярасыз сүзләр әйтеп күрмәгән. Пак җаның һәм пак тәнең, барлык вөҗүдең пак синең. Син фәрештә балчыгысың, йөзләрең ап-ак синең. Кыйлдыга, ихлас белән тезләндә кыйбла каршына. Бел аны, керсез күңелдән тугры юл бар гаршенә. Эй бәхәлле, эй кадерле, эй гынахсыз яшь бала, рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага. Кызык сезгә, яшь балалар, кышкы кичтә. Жылы өйдә утырасыз якын мишкә. Утырасыз рәхәтләнеп, тезелешеп. Шатлык сезгә, уңайсызлык килми һич тә. Һич кайсыгыз таныш түгел хәсрәт берлә. Утыргансыз матур гына рәт-рәт берлә. Кышкы кичнең озынлыгын сизмисез дә. Әнкәгезнең сөйләгәне әкият берлә. Тышта иссен ачы җилләр, туссын карлар. Итүәсе саламнары килсен тармар. Суыклыктан очар кошлар оча алмасын. Сезнең урын җылы, әйбәт, ни кайгы бар. Төшсен ләкин исегезгә кайсы вакыт һәр кемгә дә бирелмәгән мондый бәхет. Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр. Ата-анасы вафат, җирсез һәм йортсызлар. Мондый кышкы кичтә сагыныр урыннары аларның юк. Эши бите, борыннары. Үлми калса яхшы алар салкынлыктан. Кайберсенең шундый була үлемнәре. Ишрый калса сезгә шушындый ярлылар. Яшьле күзле, моңланганнар, базарлылар. Яшь балалар, аларны сез яратыгыз. Җылы сүзләр әйтеп, сөеп, юатыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз шушының белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик якында очрашканга кадәр. Хушыгыз, сәламәт булыгыз туганнар.